2010 ел Татарстан мөселманнары тормышында вакыйгаи чараларга бай булды. Алар дини мәгариф, ислам икътисады, мөселман журналистикасы, милли юнәлешләрне кулачлый һәм республикада ислам инфраструктурасының куәтле рәвештә формалашуын күрсәтә. Насихат тапшыруында да чагылыш тапкан әлеге чараларның кайберләрен искә төшерик. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Әлеге азанның үзенчәлеге аның яңгыратылу урынында. Казанда мәхәллә мәчете ачылды. Ул күп катлы торак йортта урнашкан. 2010 елда беренчеләрдән булып эфирга чыккан тапшыруларыбызның берсе республика мәркәзендә ачылган мәхәллә мәчетенә багышланды. Мондый рәвештә төзелгән мәчет әле Татарстанда, Казан шәһәрендә бер мәчет булып санала. Ләкин мондый төрле мәчетләр алар башка гарәп илләрендә дә киң таралган. Шулай ук Төркия дәүләтендә дә мондый мәчетләр хәзер вакытта кулланыла. Чөнки мондый рәвештә төзелгән мәчетнең төп максаты кешеләргә уңайлык тудыру өчен. 27 февральдә Татарстан мөселманнарының 4-нче курултайы Татар театры бинасында узды. Көн кадагындагы мәсьәлә мөфти сайлаулары. Мөфти вазифаларына кандидат итеп пленум бер кешене теркәде. Ул безнең Усман хәзрәт Исхакый. Курултай эшендә гел бердән тавыш биргән делегатлар Татарстан диния нәзарәте рәисе итеп Госман Исхакыйны сайлады. Каршылар да, тоткарланучылар да юк иде. Тагын мөфти булып сайландым. Әгәр дә хат юлда дөрес юлда җиргән булсам, сез миңа ярдәм итегез. Әгәр дә хаталанган булсам, әгәр дә бизик кулга киткән булсам, сез мине туктатыгыз, дөрес юлга бастырыгыз. Курултайда республиканың беренче президенты Минтимер Шәймиев та катнашты. Аның мөселман җитәкчеләре алдында ясаган чыгышын соңыннан курултай тәмамлангач та тирән дини хезмәткә тиңләделәр. Кайбер имамнарның гыйбадәт кылуына, вагаз сөйләүне, дини йолаларны безнең халыкка хас булмаганча башкару турында кызганычка каршы без күп кенә хатлар, хәбәрләр алабыз. Өстәвенә, татар өчен ят булган дини идеяләрне кайберәүләр махсус рәвештә Ханафи мәзһәбе дип, шул исем артында яшәргә тырышалар. Бу күренешне тәнкыйтьләүче руханиларның һәм күренекле зиялыларның фикеренә колак салу бүген дә, иртәгә дә урынлы дип саныйм. Хиҗри календар буенча Рабигул әүвәл аенда Мәүлид бәйрәме, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлламның туган көне. Төркиянең ТРТ1 телевизион каналы оештырган турыдан-туры трансляцияләре сәбәпле без дөньяның төрле почмакларында яшәүче мөселманнарның быелгы Мәүлидне бәйрәм итүен күрә алдык. Muhammed gibi bir can geliyor. Esselam ey Ahmet-i Muhtar olan son nebi. Esselam ey Ahmet-i Muhtar olan son nebi. Allah Allah esselam ey Мәдинәдәге Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлламның мәчетеннән, Каһирәдәге Хәзрәти Хөсәйн, Истанбулдагы Әйюб Султан, Македониянең Скопье шәһәрендәге Султан Мурат, Ирактагы Кәркүк шәһәренең Бөек Нур мәчетләреннән алып барылган чараларны 300 миллион кеше күргән булырга тиеш. Esselam ey gül yüzlü Yusuf'u hayran eden. Esselam ey gül yüzlü Yusuf'u hayran eden. Esselam ey her ismi ezkar olan son nebi. Allah Allah esselam ey
Татарстан Яңа гасыр телевизион каналы ярдәмендә кабул иткән сигналлар аша Төркиянең ТРТ-1 каналы дөньяның башка ерак илләрендә яшәүче кардәшләребезне Кол Шәриф мәчете һәм андагы вакыйгаи чаралар белән таныштыра алды. Коръән уку ярышлары Татарстанда спорт яки җыр бию конкурслары кебек үк даими уздырылучы вакыйгага әверелеп килә. Сөембикә әниләре һәм сеңелләре дигән бәйге быел 13-нче тапкыр уздырылды. Аның шишмә башында торган һәм әле дә оештыручы Альмира ханым Адиятуллина шушы конкурслардан үсеп чыккан шәкертләре белән, аларның мөселман гаиләләре курулары һәм өммәтебезне арттыруга хезмәт итүләре белән чиксез горурлана. Аллаға шükür, менә шушы тарихыбызның нигезен белү белән рәттән без үзара халыклар арасындагы, диннәр арасындагы дуслыкны без саклашучылар булабыз. Татарстанны йөзен безнең иманлы итәнсебез килә, агартасыбыз килә. Татарстанны үрнәк һәм өлге халык итеп, өлге җөһрият итеп, бөтен дөньяда, җир шарында, планетада күтәрәсебез килә. Җәй башында мөслимәләр арасында Коръәнне дөрес һәм яттан уку ярышы уздырылу зур казаныш дип билгеләнде. Казан бәйгесенең ачык конкурс дигән статусы бар. Бу анда Казан, Татарстан гына түгел, башка төбәк мөслимәләре дә катнаша ала дигән сүз. Быелгы конкурста исә Удмурт, Мордовия, Дагыстан республикалары, Пенза, Төмән, Новосибирск өлкәләреннән 91 мөслимә көч сынашты. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. Конкурсның иң катлаулы Коръәннең 5 өлешен яттан уку номинациясендә Рамиля Каюмова җиңүче дип табылды. Ул Россия Ислам университетының Коръән хафизлар әзерләү үзәге шәкерте. Идел буе Булгарстанында ислам динен рәсми рәвештә кабул итү көне тарихи шәһәр булган урында 21-нче мәртәбә билгеләп үтелде. Дәүләт югарлыгында узуы җыенның тагын бер үзенчәлеге булды. Моңынчы эшләмәгән эшләрне күбесен 2 ел içinde башкарып чыгарга уйлыйбыз. Аны инде мен әйтәсем килә, бу бигрәк тә сезгә килә торган кунакларыбызга, монда яши торган халыкка шартлар тудыру мәсьәләсендә. Бүгенге көндә күрәсездер, речной вокзал төзелә башлады. Ул гади генә речной вокзал түгел. Анда һәр этажда эскалаторлар белән күтәрелгәннән соң һәр этажда музейлар булачак. Болгар җиренә багышланган, ислам диненә багышланган, дөресен әйткәндә, заман таләпләренә туры килә торган бик эчтәлекле бай музейлар төзеләчәк. Татарстандагы тарихи һәм мәдәни һәйкәлләрне торгызу буенча Республика фондының попечительлек советын җитәкләүче Минтимер Шәймиев инде киләсе елда 2000 кешене кабул итә алырдай чатырлы шәһәрчек, икмәк музее төзеләчәге турында да сөйләде. Борынгы шәһәрнең көньяк капкасы шәһәр валы төзекләндерәчәк һәм башка яңарту эшләре алып барылачак. Булгарда тагын яңа мәчет белән мәдрәсә дә төзеләчәк. Ә җыен көнне анда һәйкәл булачак урынга истәлек ташы куелды. Дәгъвалар хезмәт итеп, без шушы ташны ачабыз. Менә ул. Икенче ел рәттән Казанда узучы ислам бизнесы һәм финансы халыкара саммитының быелгысында Көньяк-Көнчыгыш Азия, Якын Көнчыгыш, Европа һәм Африкадагы 24 илдән килгән инвесторлар, финансистлар, шәригать хукукы белгечләре, юристлар һәм сәясәтчеләр барлыгы 500 кеше катнашты. This project in Africa is Senegal, in Benin, tourism, is railway in Africa, agriculture. Саммитның эшлекле утырышлары белән берлектә күргәзмәләр дә оештырылды. Аларда Татарстан гына түгел, Россиянең башка төбәкләре предприятиеләре дә үз продукциясын, компанияләр программаларын ислам инвесторларына күрсәтә алды.
Коръәнне өйрәнүдәге проблемнарга багышланган симпозиум халыкара масштабта Казанда узды. Бөтендөнья Коръән хафизлар әзерләү үзәге вәкиле Әнәс Әхмәт Карзун Татарстанда изге Коръәнне өйрәнүдә тырышлыкның артуын һәм аның үсештә булуын күрәм дип бәяләде. Спорт мәркәзе буларак танылган Казанда тагын бер оешманы тәкъдим иттеләр. Мөселман спорты лигасы хәзер дин кардәшләребезгә спорт уеннары белән шөгыльләнергә күбрәк мөмкинлекләр тудырырга вәгъдә бирә. Gerçi алар көчле, gerçi алар ниндидер көрәш алымнарын беләләр. Әмма ләкин шул вакытта гуманистик нигездә алар шушы кешеләрен тынычлыкны, тәртипне саклау өчен, мискиннәрне яклау өчен, һич үзен саклау өчен генә кулланалар. Менә бу минем күңелемә туры килде һәм ислам тәгълиматына да туры килә. Илнең төрле почмакларында хезмәт итүче татар дин әһелләре Казанга зур очрашуга җыелды. Татар мәркәзендә 3 көн дәвамында милли үзенчәлек һәм дин дигән исемдәге форум эшләде. Безнең көч, безнең бердәм булуда Россия күләмендә татар халкы сон буенча икенче халык. Әлбәттә, менә октябрь аенда үтәчәк халык санауда без татар санын киметергә тиеш түгел. Татар лидерларын илдәге милли телләр вәзгыяте борчый. Халкыбызның ана телен саклауда битарафлыгы хафага сала. Дин әһелләре бу эштә үз өлешләрен кертә алыр иде. Чөнки ислам дине татар милләт буларак формалашканда да, фаҗигале дәврләрдә дә берләштерүче көч булган. Рафик фәнде, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Алейкум ассалам. Рәхмәт безнең белән очрашуга вакыт табуыгыз өчен. Һәм бүген сезнең белән сәяси фәннәр докторы буларак әңгәмә корасы килгән иде, мөмкин булса. Хәзер Европа илләрендә һәм Россиядә мөселманнарга карата мөнәсәбәт бер үк төрле кебек тоела. Мәсәлән, Европа үзендә исламлашу процессы барганлыгын таный һәм бу аны куркыта. Инде менә Россиядә мигрантлар проблемасын ислам миграциясе дип игълан итәргә әзер кебек. Куркумы бу, сакланумы, әлбәттә психологлар бәйләмәсенә калдырыйк дип уйлыйм монысын. Шулай да менә Европа һәм Россия өчен исламлашу бер куркыныч чыганагымы? Мин аны әлбәттә куркыныч дигән сүзне биредә файдаланмас идем, чөнки ул үзенә күрә бер объектив тенденцияга әйләнде. Чыннан да Европада мөселманнарның саны арта. Францияда инде 10%-ка якынлашты, Германияда да аларның саннары инде 4-5 миллионга җитте. Шуңа күрә Германияда премьер-министр Меркель да инде безнең менә бу миграцион сәясәтебез дөрес булмады, поликультуралы менә җәмгыять төзү уңышлы түгел дип инде үзенең мөнәсәбәтен белдерде. Ягъни менә Европага исламның киң таралуы әлбәттә аларны шактый борчый. Но шул тенденциялар Россиядә дә күренә, чөнки без миграция проблемасы ул бар инде, миграция проблемасы шул мөселманлашуга кайтып кала инде ул. Россия өчен дә, Европа өчен дә һәм әлбәттә менә без күреп торабыз, Европада аңар әзер түгел һәм Мәскәү вакыйгалары да күрсәтте, бүген Россиядә аңар әзер түгел икән. Югыйсә бит инде безнең Европа белән чагыштырганда вазгыять Россиядә башкачарак, чөнки мөселман халкы бит инде Россиянең үз халкы, ул килгән теге килмешәк халык түгел. Биредә бит инде Россия империя чорында ул инде күп милләтле дәүләт буларак формалашкан. Һәм шуңа күрә дә миграция проблемасы әлбәттә ул Россия өчен бәлки бер йомшаграк булырга тиеш иде. Ләкин кызганычка каршы менә ул сценарий Европа сценарийын хәтерләтә Мәскәүдә. Шуңа күрә бу мәсьәләгә Мәскәүнең дә, Россиянең дә әзер түгел икәнлеген без күрдек. Дин өлкәсендә мин ректор буларак, мәсәлән, конфессиональ сәясәт Россиядә үзгәреш кичерми дип әйтә алмас идем. Менә ул безгә мөнәсәбәттә Россиядә дини уку йортларының кирәклеген, аларга ярдәм итү кирәклеген күз алласак, конфессиональ сәясәт формалашып килә. Ләкин менә милли өлкәдә аны мин ул дәрәҗәдә юк икәнлеген әйтер идем. Инде без аны менә телләр проблемасында да күрәбез, хәзер инде региональ компонентларның бетерелүен мәктәптә дә күрәбез, милли мәктәпләрнең кимүендә дә күрәбез. Аннары менә теге федераль компонентлар кирип мәктәптә милли тарихны укыту һәм милли сәясәттә үзенә күрә менә
бұл федераль дәүләткә хас булмаган тенденциялар, чалымнар күренә башлады. Һәм шуңа күрә дә аннан соң инде менә төп җирле халыкны зирәк күпертеп күрсәтүдә бар. Аннары инде менә православ чиркәүнең Россия ул православ дәүләте дигән фикерләрдә яңгырый башлады. Моңа безнең хөкүмәт җитәкчеләре безнең әле каршы фикер әйткәннәре юк. Әлбәттә православ чиркәүнең инде үз позициясе, ул үз фикерен әйтергә тиештер, ләкин дөньяви дәүләттә бу фикергә нинди дә булса инде комментарий бирелергә тиеш бит. Аңар да бирелгәне юк. Һәм шуңа күрә дә менә җирле халык дип инде күпертелү, ул мөгаен менә шушы шовинизмны, милләтчелекне, аннары менә этно конфессиональ каршылыкларны көчәйтте кызганычка каршы соңгы вакытта. Ничек уйлыйсыз, Россия менә шушы сез әйткән моңа кадәр эшләп килгән шушы сәясәт юлларын үзгәртерме? Һәм менә Манеж мәйданындагы булган күп вакыйгалар моңа йогынты ясый алырмы? Әлбәттә, ул проблеманы барбыр хәл итү юлларын эзләргә тиешләр инде. Мәсәлән, Мәскәүдә инде милләтләр һәм конфессиялар белән шөгыльләнүче департамент торгызылды. Инде Россиядә дә милли министрлыкны оештыру проблемасы тагын күтәрелде. Дөрес, мәсәлән, Татарстанда да инде милләт министрлыгы кирәкме дигәч, минем дә аңар кайбер шикләрем бар, чөнки милләт министрлыгы нәрсә эшләр инде? Чөнки бездә мәгариф министрлыгы бар. Мәгариф системасын мәгариф министрлыгы карарга тиеш Мәскәүдә дә. Бездә мәдәният министрлыгы бар. Милли мәдәниятне үстерү буенча алар шөгыльләнергә тиеш. Һәм шуңа күрә менә милләт эшләре буенча министрлыгы нәрсә белән шөгыльләнер дигән сорау әлбәттә бар, чөнки проблема бит инде ул һәрбер министрлыкларга бүленеп бирелгән. Икътисад министрлыгы ул тиешле акча бирергә тиеш милләтләрнең икътисады ягын карау өчен. Башка министрлыкларда инде ул вәкаләтләр бирелгән. Бу министрлык ул ни белән шөгыльләнер дигән проблема бар. Ягъни монда инде кайберәүләр әйтә, менә министрлык оештырырга кирәк, шуннан соң бәлки ишалга китәр дип. Мин һәрхәлдә алай дип уйламыйм. Чөнки бер министрлык оештырып кына проблеманы хәл итү ул бик үк дөрес дип уйлау дөрес булмас иде. Аннан соң бу бик четерекле өлкә бит инде. Биредә бер көндә генә хәл ителә торган проблема түгел, чөнки бу инде эмоциональ кабул итү, вакыйгаларга эмоциональ нәтиҗә ясау дәрәҗәсенә чыккан проблема кызганычка каршы. Һәм шуңа күрә аны кире инде җенне теге шешәгә куып керткән кебек кире үз кысаларына куып кертү шактый авыр булачак. Һәм шуңа күрә дә бүген әлбәттә Россия өчен бердән-бер юл аның күп милләтле федератив дәүләт икәнлеген исенә төшереп, Россиянең конституциясын гына менә гамәлгә кертү. Башка Россиядән бернәрсә дә таләп ителми. Кызганычка каршы бит инде без менә һаман федерация дигән сүзне бөтенләй кулланмый башладык. Федератив дәүләт бит инде. Күп милләтле икәнлеген без инде хәзер бөтенләй онытмый да башладык. Искә дә төшерми башладык. Һаман шул инде менә теге төп халыклар дип ул хакта сөйлибез. Һәм бүгенге көндә инде конституция нигезендә федераль дәүләт икәнлеген искә төшереп яшәсәк, бәлки ул проблемалар менә бу дәрәҗәдә килеп тә чыкмаган булырлар иде. Бер вакыт инде мәгълүм Wikileaks сайтында Афганистан һәм Гыйрактагы кораллы конфликтлар турында яшерен документлар урнаштырылган иде. Аннары менә 2010 елның ахырында дип әйтик, Америка дипломатларының хатларын ачыктан-ачык укырга мөмкин иде бу интернет ресурста. Ул хатларда Палестина-Израиль конфликты һәм шушы конфликтка гарәп илләренең мөнәсәбәте шагылган иде һәм менә аларга кагылсаң, бай мөселман илләре бу конфликтта бер дә Палестина яклы түгел. Инде гомумән Фатх партиясе, Палестинадагы бу партия Израиль ягында. Менә сәяси мөселман дөньясы үзгәрүчән һәм гомумән мөселман дөньясы ул ничектер ике төрле стандартларда яши кебек тоела башлады. Менә шушы дөньядагы вазгыять безнең җирлектә, Татарстанда нинди булса чагылыш таба аламы һәм нинди? Әлбәттә, менә бу гарәп илләрендәге ике стандарт буенча яшәүләр өчен Wikileaks-ны да укыйсы юк инде. Ул булай да шактый көн кебек ачык. Һәм бу менә Палестина проблемасында без гарәп илләренең үзара мөнәсәбәтләрен, аларның АКШ белән мөнәсәбәтләрен, Израильгә мөнәсәбәтләрен булай да бик яхшы күрәбез. Шуннан да биредә әле менә мөстәкыйль Палестина дәүләтен оештырырга теләүче кешеләр юк дәрәҗәсендә аз.
Ул Фатихка да кирәк мимагай, чөнки дәүләт оешса, инде дәүләт буларак аны оештырырга, аның бюджетын булдырырга кирәк. Әле бүген бит инде Фатих партиясына бөтен дөнья ярдәм итә һәм шуңа күрә дә алар шул инде проблема хәл ителмәгән Палестина проблемасы дип спекуляция нигезендә шактый гына яхшы яшиләр. Һәм кызганычка каршы бүген менә Палестина дәүләтен оештыручы реаль кешеләр юк дәрәҗәсендә аз дип әйтер идем мин. Без Аллага шөкер дип әйтик, инде ул күп проблемалардан шактый читтә торабыз. Бездә бүгенге көндә Аллага шөкер дип әйтергә кирәк, инде Татарстанны инде менә шушы сәяси проблемалар мөселман илләре белән бәйләп бик тормый. Татарстан ул мөселман илләре белән инде икътисади һәм мәдәни элемтәләр урнаштырырга тырыша. Бу өлкәдә инде безнең шактый уңышлар бар. Бигрәк тә менә икътисад өлкәсендә күптән түгел президентның Малайзиядә булып кайтуы, инде менә шушы мөселман страхование системасын булдыру, банкларны булдыру юнәлешендә эш алып бару бар. Менә сәясәт шуңа күрә турыдан-туры безгә бәйле түгел, бәлки шуңа күрә бүгенге көндә нинди дә булса турыдан-туры параллельләр уздыру бик үк дөрес булмас иде. Рафик әфәнде ел ахырында эшләнгән эшләргә нәтиҗә ясарга, уңышлар белән мактанырга күнегелгән. Әгәр дә без бүген сезнең белән киресен эшләсәк, ягъни мәсәлән, мөселман дөньясы нәрсә эшләргә өлгермәде, без нинди мөмкинлекләрдән файдалана алмадык 2010 елда? Менә бөтен гомумән мөселман дөньясына килгәндә, әлбәттә, менә мөселман дөньясы ул берләшүгә, уртак фикер табуга бер ширек адымда эшли алмады кызганычка каршы. Киресенчә, каршылыклар арта бара. Менә шул Палестина проблемасында күрәбез, Иранга мөнәсәбәттә күрәбез, Ирак проблемасы, Афганистан, алар бар, бөтенесе дә шул килеш калды кызганычка. Биредә нинди дә булса, без инде кардинал алга китешне күрмәдек. Дөрес, менә бүгенге көндә инде Төркия факторы гына бар. Төркия ул проблемаларны һәр хәлдә ачык итеп, һәр хәлдә ул хакта сөйли. Биредә инде ансы да үзенә күрә бер уңыш дип әйтер идем мин. Төркиянең шушы мөселман илләре арасында үзенең лидерлыкка омтылуы һәм инде мөселман халыкларын борчыган, мөселман илләрен борчыган проблемаларны уртага салып әйтүе, үз позициясын әйтә белүе, ул бердән-бер уңай позитив күренешләрнең берсе дип әйтер идем мин. Дөрес, ул әле әйтелгән сүзләр, аның уңай нәтиҗәләрен әле без күрмәдек. Әлбәттә, Россиядә дә мин, мәсәлән, 10 елда нинди дә булса без зур уңышларга ирештек дип әйтә алмадым инде. Нинди дә булса зур үзгәрешләр дә булмады. Бәлки анысы үзенә күрә бер уңыштыр инде ул. Менә мөселман өммәтенең бүленү процессы дәвам итә дип әйтергә кирәк. Инде хәзер менә 4нче мөфтият тә барлыкка килде. Узган елның ахырында берләшү проблемасы күтәрелгән иде. Инде ниһаять берләшәләр. Инде мөселман оешмалары ул хакта Талгат хәзрәт тә сөйләгән иде, Равил хәзрәт тә сөйләгән иде. Россиядән Татарстанда мөселманнарның съездында да ул проблема күтәрелгән иде, берләшү проблемасы. Моның кайбер инде теге берләшүнең юллары хакында да сүз чыккан иде. Менә бер елда узмады, ул проблема бөтенләй яңадан 90нчы еллар башындагы хәлгә әйләнеп кайтты. Бер-берсен тәнкыйть итү һәм инде бер-берсенә менә шул төрле тәнкыйть сүзләре әйтү инде бүген тагын гадәти нормага керде дип әйтер идем мин. Һәм менә шушы проблеманы хәл итәргә кирәк иде. Шул проблеманы хәл итеп, булган оешмаларны бер уртак тел табу, чөнки хәл ителмәгән инде мәсьәләләр булай да җитәрлек бит инде. Үзара мөнәсәбәтләр ачыкламасаң да. Менә бу иң тискәре факторларның берсе булды инде. Бүгенге көндә Россиядә мөселман җәмгыяте яңадан таркалу халәтенә килде. Һәм инде әле ул дөрес берләшү булмаса да, һәр хәлдә бер-береңә ачык рәвештә тәнкыйть итү дигән нәрсә юкка чыккан иде. Ул бүген тагын әйләнеп кайтты. Мин моны иң негатив күренешләрнең берсе дип саныйм. Җавапларыгыз өчен Аллага рәхмәт яусын, Рафик әфәнде. Ассаламу алейкум.